أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة الدلال وكل دلالة في النار أما بعد Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп торган вә тәрбияләп торган, мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмд-сәнәләребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә, Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи алейһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Һәм барча мөэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән мөэмин вә мөслимә кардәшләребезгә Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Инде Аллага шөкер, җомга көннәребез килеп җитте һәм инде әлхәмдүлилләһ җомга көннәр ул да булса атнаның иң биек булган көннәре. Һәм инде, әлхәмдүлилләһ, Раҗәб айларында яшибез. Раҗәб айлардан соң Шәгъбан айлары килер һәм инде башка 12 айның солтаны килеп җитер, Рамазан ае. Һәрберебезгә инде ошбу Рамазан айларыбызга әзерләнергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде һичшиксез һәр пигамбәрдә үзенең уразасы булган. Һәр пигамбәр Адәм алейһиссәламнән алып Ахыргы пигамбәребезгә Мухәммәдкә кадәр, Мухәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә кадәр үзләренең уразалары булган. Һәм инде безгә ирешеп калган кайбер уразалар, ул да булса инде Давыд галәйһиссәламнең уразалары һәм башка пигамбәрләрнең уразалары безгә билгеле. Ләкин инде ураза ул бер зур могҗиза, бер зур нигъмәт. Һәм инде шулай ук белеп торабыз, һәрбер пигамбәргә Һәрбер рәсүлгә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзенең кавеменә инде могҗиза күрсәтер өчен бер галәмәт, бер могҗиза биргән һәм инде Гыйса алейһиссәлам дәва биргән, ягъни инде шифа биргән, чирле кешеләргә дәва биргән. Муса алейһиссәламнең таягы булган, ул таягын атып, ул еланга әйләнгән булган. Инде Дауд алейһиссәлам дигәннең үзенең могҗизалары булган Сулейман алейһиссәлам, ул да булса инде кошларның һәм хайваннарның телләрен аңнаган, ә пигамбәребез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә Аллаһ Тәгалә могҗиза итеп Коръәнүл Кәрим китабын иңдергән. Һәм безгә, мөселманнарга, Коръәндә булган мәгълүмат, Коръәнүл Кәрим үзе китап, ул безгә могҗиза, Чөнки Коръәндә булган бәрәкәт һәм Коръәндә булган гыйлем, ул да булса безне бу дөньяда һәм теге дөньяда бәхеткә һәм шатлыкка китерә торган бер китап. Шул китапны без кайчан укырга тиешбез, җәмәгать? Әлбәттә инде менә бу Рамазан айларында. Һәм инде Рамазан айлары килгәнчә кадәр берничә ай гына килде. Һәм инде бүгенге җомга хөтбәбезне Рамазанга килер алдыннан уш ун гамәлне, ун гамәлне эшләргә тиеш булып тора һәр мөселман, һәм инде беренчесе, ул да булса, ниятне төзәтү. Пигамбәребез алейһиссәләтү вәссәламнең инде мәшһүр хәдисендә пигамбәребез әйткән, Дөреслектә һәр эш эш нияттән тора һәм әҗер дә нияткә карата бирелер, дип әйткән пигамбәребезнең хәдисе бар. Һәм инде без ошбу зур булган айга керер өчен, ошбу зур булган ураза Гамәлләрен, гыйбадәтләрен үтәр алдыннан үзебезнең ниятләребезне төзәтик. Үзебезнең ниятләргә карыйк. Нәрсә өчен соң мин бу елны уразага керергә ниятләдем? Ниятем изге микән, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә микән яки мин бераз ябыгырга телимме, яки үземнең инде Исәнлек, саулык, сәламәтлек өчен уразага керәм микән? Яки бөтен туганнарым уразада, мин уразасыз калырга оялам, оят калырга уразасыз дип шундый ният беләнме керәм микән дип, үзебезгә шундый сорауларны бирик һәм үзебезгә шул сорауларга җавапны бирик һәм инде ниятләребезне төзәтик. Һәрбер гамәл, гыйбадәт кылабыз икән, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешер өчен, җәннәткә керер өчен, гөнаһлардан арыныр өчен без гыйбадәтләрне башкарырга тиешбез. Икенче, ул да булса инде безнең ислам галимнәребез тәүбә кылырга ашыгу дип әйткән инде. Рамазан айларында, әлбәттә, безнең инде Аллаһ Тәгалә һәрбер изге гамәл өчен күбрәк савапларын яза, 70-тән алып 700-гә кадәр, һәм инде бу зур фурсат, шул ук айларда без инде гөнаһлардан арыну, ягъни инде гөнаһлардан әгәр дә ки тәүбә кылсак, безнең инде гөнаһларыбызны Аллаһ Тәгалә гафу итер, һәм Рамазан аен көтмичә, Рамазан алдыннан ук без инде гөнаһларыбыздан тәүбә кылырга тиешбез. Һәм инде Зумар сүрәсенең 53-нче аятында Аллаһ Тәгалә болай дип әйтә: "И бәндәләрем, гөнаһ кылып үзегезгә зарар иткән булсагыз, Аллаһының рәхмәтеннән өмет өзмәгез, чөнки тәүбә итеп төзәлгәндә Аллаһ гөнаһларны ярлыкаучыдыр, ул Аллаһ ярлыкаучы вә рәхимледер." Ошбу аятлар безне инде гел тәүбәгә өндәп торырга тиеш, һәм инде без Рамазан айларыбыз килер алдыннан тәүбә кылып, инде ошбу тәүбәләребезгә якын булган кардәшләребезне, хәләл җефетләребезне, балаларыбызны өндәп, тәүбәләр кылып, инде менә бу Рамазан шәриф айларыбызна ирешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Шулай ук инде өченче, ул да булса Коръән өйрәнү һәм Коръәнне уку. Коръән өйрәнү нәрсә өчен? Чөнки инде җәмәгать без беләбез, Рамазан ае ул Коръән аю, ае, һәм инде без хәтем кылабыз, без инде тырышабыз бер тулысынча Коръәнне бер ай дәверендә укып чыгарырга. Һәм инде әгәр дә ки безнең араб телен белмибез икән, араб хәрефләрен белмибез икән, әле уку сәләтләребез бик зәгыйфь булса, менә бу 2 ай дәверендә без инде менә бу уку тизлеген әз генә инде тизләтергә тиешбез, тырышырга тиешбез. Әкрен укыйбыз икән, тагын да тизрәк укырга өйрәнергә тиешбез. Әгәр дә ки инде укырга өйрәнмәгән булсак, 2 ай дәверендә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә тапшырып, без инде Коръән Кәримне укырга да өйрәнә алабыз, әгәр дә ки безнең теләкләребез күп булса. Һәм инде Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән, әйткән: "Хайрукум ман тәгалләмәл Куръана ва галләмәһум" Иң хәерле, иң изге кеше кайсысы Коръәнне ятлый һәм укый һәм Коръәнне укыта, ягъни инде Коръәнне өйрәтә дип әйткән. Шулай ук инде сез дә үзегезнең, әгәр дә ки өйрәнгәнсез икән, Коръәнне укый беләсез икән, үзегезнең туганнарыгызны, якын булган кардәшләрегезне дә ошбу изге гамәлләргә өйрәтергә тырышыгыз. Шулай ук инде изге гамәлләр исемлеген төзү. Менә бу Рамазан айлары килгән килгәнгә кадәр безнең күз алдыбызда исемлек булырга тиеш. Кайсы гамәлләрне мин үтәргә тиешбез, тиешбез микән? 5 вакыт намазны мәчеттә уку, иртәнге намазны мәчеттә уку, таравих намазларына бер таравих намазын да калдырмыйча йөрү, уразаны тоту, ураза вакытында туганнарыбызга, якыннарыбызга садака тапшыру, ашату, финик өләшү яки инде су өләшү. Менә бу инде изге гамәлләр исемлеген без язсак, үзебезнең күз алдыбызда булып торса, без аны онытмаячакбыз. Чөнки Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән, хәтерләрегезгә инде язу белән ярдәм итегез дигән. Бу Пәйгамбәребезнең сөннәте. Бер инде исемлек язсак, список язсак, ул списокка карап, изге гамәлләребезне көннән бер көнне без инде үтәргә тырышырга тиешбез. Шулай ук инде беләбез, Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән, кем дә кем бер ураза тоткан кешене ашатса, аңа шундый савап язылыр, ул үзе ураза тоткан күбек савапка ирешер дип әйткән. Менә инде Аллаһка шөкер, безнең мәчетләрдә фурсат бар, ул да булса инде җәмәгать белән җыелып без инде ифтарлар уздырабыз. Ошбу ифтарларга әгәр дә ки инде катнашасыз икән, үзегезнең инде хәлдән килгән өлешне кертәсез икән, сезгә шулай ук менә бу савапка ирешә алабыз. Шулай ук инде үзегезгә бер план, бер дип әйтик инде список ясагыз, кайсы мәчетләрдә без инде ифтар мәҗлесләрен оештыра алабыз микән, яки инде фитра садакасын кайсы мәчеткә бирер микән дип, моның турында инде Рамазан ае килгәч түгел, алдан уйлап килсәк, тагын да хәерлерәк булыр. Бишенчесе, ул да булса туганнар белән якынлашу ае. Дөреслектә инде менә бу фурсат Рамазан аена ирешкәнчә кадәр туганнарыбызны урап чыгу, узап чыгу дип әйтик инде, зиярат итеп, апам, абыем, син бу елны ураза ураза тотырга ниятлисеңме, уразага бергә керик, әйдә шундый зур фурсат, шундый зур нигъмәт, шундый мөбарәк булган ай килә, мин сине алдан моның турында хәбәр итергә булдым әле, әйдә бергәләшеп мәчетләргә йөрик, әйдә бергәләшеп ифтарларга барыйк, барыйк дип, без инде туганнарыбызны өндәргә тиешбез. Һәм инде бу бик яхшы фурсат, ул да булса инде кешеләрне Рамазан айлары белән өндәү. Инде Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның да сөннәте буенча беренчедән без үзебезнең әти-әниләребезне, әби-бабайларыбызны, абыйларыбызны, апаларыбызны, гаиләләребезне, бәлки үзебез ураза тотканбыздыр, ә хәләл җефетләребез әлегә уразада түгел. Менә бу фурсат белән инде кулланып, 2 ай алдан моның турында инде без уйларга тиешбез һәм инде үзебезнең туганнарыбызны моңа ошбу гыйбадәткә Рамазан айда ураза тотуга өндәргә башларга тиешбез. Шулай ук инде үткән Рамазанларның уразаларны тоту. Инде һәрберебез беләбез, ниндидер сәбәп буенча чирлибез микән, сәфәрдә булабыз микән, безнең ураза көндәребез төшеп кала ала, шулай бит. Һәм инде Аллаһ Тәгалә аның турында болай дип әйткән: Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фәмән кана минкум маридан ау аля сәфәрин фаиддат мин айямил ухар. Дөреслектә, әгәр дә ки кем дә кем сез ураза айларында, үткән Рамазан айлары турында сүз алып барыла, чирле булсагыз яки сәфәрдә булсагыз, сез башка көннәрдә моны ошбу ураза көндәрен тотып бетерегез, дип әйткән Пәйгамбәребез. Һәм бәлки берәгезнең туганнар үткән елларда калгандыр инде бурычлар, ураза бурычлары, ошбу ураза бурычларын да сез менә бу Шәгъбан айлары белән кулланып тотып бетерергә тиешсез. Айша радиаллаһу анһадан шундый хәдис китерелә, Пәйгамбәребез, Пәйгамбәребезнең хатыны әйткән: "Мин инде үткән Рамазан айларының бурычларын Шәгъбан айларында ешрак тота бетәдерим, тотып бетәдерим", дип әйткән Айша анабыз. Бу да инде Пәйгамбәребез алейхиссәламның һәм инде аның гаиләсенең сөннәте булып тора. Шулай ук инде 7-нче, ул да булса ураза айлары, Рамазан айлары килер алдыннан без инде бәләкәй генә репетиция ясап аларга тиешбез. Уразаны тотып карарга тиешбез. Инде дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрне булсын ул, инде урта айларда, айның уртасында булсын ул, без инде менә бу көннәрдә уразаларны Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның сөннәтенә таянып, ошбу ураза көннәрен тотып карарга тиешбез. Ничек микән безнең тәнебез, ничек микән безнең сәламәтлегебез ошбу уразага үзен чыдый алырбыз микән, юк микән дип, без инде ураза тотарга тиешбез. Һәм инде Шәгъбан аенда ураза тоту, ул әлбәттә бик саваплы эшләрнең берсе. Һәм Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам Рамазан алдыннан Шәгъбан айларда бик күп көннәрдә уразада булган, ураза тоткан. Һәм инде шулай ук безнең сәламәтлекләребезне дә без ныгыту мәсьәләләрен уйлап карарга тиешбез. Инде сәламәтлекләребезне ныгытырга тиешбез. Кирәк булса инде менә бу дип әйтик инде бераз диетага утырып, пешкән нидән инде каты пешкән ризыклардан ерагаерга тиешбез. Инде башка нидер кофе, газировка суларыннан без инде ерагаерга тиешбез, чөнки алар инде безнең тәннәребезгә зарар китерәләр. Һәм инде әгәр дә кирәк булса, менә 2 ай алдан үзебезнең шифаларыбызны, үзебезнең тәннәребезне больницаларга барып, без инде карарга тиешбез. Кан биреп, анализларын биреп, ничек микән безнең сәламәтлекләребез Рамазан аена нидер үзебезгә бер чир ләкмәскә, инде нидер авыр хәлгә ләкмәс өчен, авыр хәлдә калмас өчен алдан ук үзебезнең сәламәтлекләребез турында уйларга тиеш булып торабыз. Чөнки Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән: "Дәваланыгыз, чөнки һәрбер чиргә Аллаһ Тәгалә үзенең дәвасын биргән", дип әйткән. Инде дәвалану ул безнең изге эшебез, һәм инде без үзебезнең тәннәребезне әманәт итеп сакларга тиешбез, чөнки ул безгә вакытлыча бирелгән әманәт. Шулай ук инде әгәр дә ки бурычларыбыз булса икән, без бу бурычларны кешеләр алдында Рамазан айларыбыз алдыннан инде капларга тырышырга тиешбез. Матди яктан кемгәдер акча тиешбез микән, без инде бу акчаны тапшырырга тиешбез. Кемгәдер эш вәгъдә иткәнбез икән, Рамазан айларына кадәр бу эшне эшләп бетерергә тиешбез. Һәм инде әгәр дә ки ниндидер дип әйтик инде эшләребез булса, ул эшләрне тиз генә тәмамлап, Рамазанга безне инде бер нәрсә дә камачауламас өчен, без инде Рамазан айларына эшсез килергә тиешбез. Һәм инде кемнең мөмкинчелеге булса, ул да булса инде ял ала ала, шулай бит, Рамазан аенда ял алып, ял итеп эшләреннән менә бу уразаларын да тота алабыз. Шулай ук инде әгәр дә ки хәлле мөселманнар икән без, безнең инде малларыбызны үлчәп, хисаплап, зәкят микъдарына килеп җитмәгәнбез микән, зәкятны да карыйк. Шулай бит, зәкятне түләргә теләсәк, гадәти буенча инде Рамазан айларыбызда түләргә тырышабыз, чөнки инде һәрбер изгелек өчен Аллаһ Тәгалә 700 гә кадәр савабын арттырырмын дип әйтә. Бер сум түгел, 700 сум күбек биргән. 1000 түгел, инде 700 мең биргән күбек Аллаһ Тәгалә шундый савабын бирер һәм инде шулай ук зәкят мәсьәләләрендә уйлыйк, зәкят мәсьәләләрен кемгә тапшырыйк, мохтаҗларга, ятимләргә, гарипләргә кемгә тапшырырга дип алдан уйлап куйсак, тагын да хәерлерәк була. Һәм инде азакы 10нчы, ул да булса инде без үзебезнең өй әһелләрен уразага әзерләнү һәм инде шулай ук өйләребезне җыештырып, генеральный уборкалар ясап, инде аларны пөхтә пөхтәлеккә, чисталыкта тоту, шулай ук безнең өчен инде бер зур вазифа була. Үзебезнең инде йортларыбызга ризык китерү, җимешләр булсынмы ул, финик җимешләре булсынмы ул, су булсынмы ул, башка-башка әйберләр. Рамазан айларда базарларга йөреп вакытларыбызны зыяга уздырырга кирәк түгел. Алдан әзерләнергә кирәк. Инде бозылмый торган ризыкларны алдан алып куйсак, алар инде тулып торса, безнең гаиләләребез дә шат булыр, без дә, безнең җаннарыбыз да тыныч булыр. Шулай тыныч булыр, шулай шулай итеп инде җәмәгать уразага берничә айлар гына калды. Ошбу ураза айларына, Рамазан айларыбызга һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә әзерләнергә насыйп итсен. بارك الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات وذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن صلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وأقيموا الصلاة.